Даутидан да килген менә Түке авылы Актаныш районында мен зур сәлам әйтәсем килә. Нинди авыл? Түке? Түке авылы. Түке авылы. Әйе. Сәлам. Әйе. Көпмеше сәлам юллар. Казан дигәндә неме? Бездә пластинка бар елек. Җиктереп парат Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны күчер шарткалап та суккалап. Тукай. Аны җырлап башкалар, җыр ул җыр. Бармның теле дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Булды. Тутатабыз мәле. Так. Бәхет. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 8 333 93 45